Ой. Ою. От. Алма. Ой. Йылмая күктә ой. Ай-яй, биек бу ай. Айға абыйның да буе житме буғай. Роберт Миңнуллин. Әни. Әти. Әкиет. Әтеш. Әтеш бии шитәндә. Әкәмәт дип кләсезме? Әтеш шитән сүзләрендә нишә ә бар беләсезме? Галимҗан Гыйлманов. Уа. Кауын. Авыз. Сауыт. Ваза. Яңгыр. Яңгыр яуа. Ии яуа. Яңгыр яуа. Әй яуа. Яңгыр яуа. У яуа. Яңгыр яуа. Ну яуа. Тукта яңгыр. Азға ғына яумай тұр. Барый рәхмәт. Г. Гымбе. Гүл. Дағуа. Суған. Гымбе, гымбе, гымбекей. Нигә син бик бәләкәй? Иртән шык ишәр өчен, кишкә зур үсәр өчен. Җәүдәт Дәрзаман. Ж. Кәҗә. Тож. Җиде. Җиләк. Уян. Җиләк җыям. Кок кыям. Дәү әнигә бүләккә. Монда җиләк күп икән. Аю бүре юк икән. К. Кишер. Кәбестә. Карга. Куян. Казан. Тизәйткеш. Кара карга кардан бара, канатларын кагуа кагуа. Табышмак. Утыра бер ак шүлмәк, өстенә кигән йөз күлмәк. Ңа. Шаңгы. Бәрәңге. Мең. Яңгыр. Табышмак. Шақырдылар, дәштілер, барған идім, қаштылар.